Хөрмәтле авыл башлыклары, хөрмәтле хуҗалык җитәкчеләре, белгечләр, гомумән терлекчелек өлкәсендә үзләренең хезмәтләрен куючылар, без сезнең белән ярты еллык нәтиҗәләрне карап китәбез һәм июнь ае нәтиҗәләрен карап китәбез терлекчелек буенча. Эшебезне башлаганчы Матур гына момент бар безнең. Бүген Гүзәлнең туган көне дә. Бердәнбер ничә еллар буе терлекчелекне әйдәп баручы кеше. Шуңа күрә рөхсәт итегез, аңа менә бу букетны тапшырып китәргә. Котлыйбыз сине, Гүзәл, туган көнең белән. Саннарга тукталып китәсем килә, ярты еллык нәтиҗәләр алай ул кадәр үк безне көендерерлек түгел, но менә соңгы көннәр генә мине борчый башлады. Практически сөттә без бик күп склад бирдек. Дөресен генә әйткәндә, моңа инде тукталып китәрбез. Но мине иң сөендергәне баш саннары буенча динамика бар, 849, шулай бит? Хуҗалыклар, крестьян-фермер хуҗалыклары белән берлектә без 849 баш Плюс бирдек, әйбәт. Килешү буенча, по-моему, без 1200, 1300 гә чыгарга тиеш идек. Так. Сарыкларда күпмедер артым бар безнең. Кәҗәләрне дә артык бирәләр әле. Так. Ну, бозау алуда безнең пока минус бар. Ну, Айрат әйтә, без аны сентябрьгә дидеме, Айрат? Әйе. Сентябрьгә без аны чыгарып бетерергә тиеш булып торабыз безнең расчет. Аңа тирәнтен анализ ясап китәрбез без. Сөт җитештерү 108 процент узган елга караганда. Ну, шул вакытта инде бер сыерга савым буенча да, ит буенча пока безнең 102 процент торса да, кырыс итте безнең 99,7. Аның буенча аерым проблемалар бар безнең. Шуңа күрә аларга да шулай ук тирәнтен тукталып китәрбез. Так. Үлем күпмедер безнең кимүдә. 86 башка минус узган елга караганда. Ләкин ул бит безне сөендерә торган сан дип әйтеп булмый. Все равно үлем күп безнең. Үлем күп безнең. Шуңа күрә безнең киләчәктә алган Алтайда бу мәсьәләгә ныграк барыбер тукталасы була. Сөт сату 7 процентка плюс безнең һәм реализация мяса узганга караганда 4 процентка плюс. Кемдер кушылды безнең. Тавышын басыгыз әле. Шундыйрак нәтиҗәләр белән без ярты еллык. Кооперативта өч ООО һәм унбишләп сөт тапшыручы шәхси хуҗалык, фермер хуҗалыклары бар. Нәкъ шул бездәге кебек эшләнгән. Ну, бик күп төрле бүгенге көндә сигезгә якын рацион буенча монда азык әзерләнә. 30 процент экономия монокорм цехыннан, ди. Болар уже моңа убежденный полностью, сыналган, бик күп тапкырлар чутланган. Сөт җитештерүнең үзкыйммәте бер центнерныкы 1710 сум 20 тиен, ә сатылган сөтнеке инде реализациядән соң 2400 сум. Уже сөттән генә дә монда 2 миллион 160 сум прибыль бер айга. Алты кеше эшли торган эшне бер кеше эшли башлады, ди. 17,000 алты кешегә акча түләнә иде, ди. Бу безнең уже экономияне китерде, ди. Һәм, әйткәнемчә инде, экономия кормов 30 проценттан 607 мең үзебездә эшләнгән рацион бәясеннән чыгып, ди. Монокормны 30 килолы Һавасы суыртып алынган пакетлар белән эшләп, тутырып, капка төпләренә илтеп бирәләр. Шундый расчет белән бу бер пакет 30 килограммлы монокорм бер көнгә, шушындый расчет белән. И халыктан да инде зар юк, ди, сөт тапшыручыдан да бер бөртеген дә калдырмыйча ашап бетерәләр, ди. Быел да без эшли башлаган вакытта инде бу хуҗалык җитәкчесе Алексей Иванович әйтә инде, Микробизнес кына керә иде моңа, ди. Хәзер быелдан башлап бит инде безнең малый бизнес та керә башлады, ди. Шул безгә дәүләттән, Россия Федерациясеннән күбрәк субсидияләр алырга мөмкинлек бирәчәк, ди. Алар үзләренең саннарын әйтеп киттеләр инде. Алынган субсидия күләмнәре дә аларның шактый гына. Сельскохозяйственная кооперация это система различных сельскохозяйственных кооператив и их союзов, созданных сельскохозяйственными товаропроизводителями в целях удовлетворения своих экономических и иных потребностей. Сельскохозяйственный кооператив – одна из организационно-правовых форм ведения хозяйствования. Изучаются 4 вида сельскохозяйственно-потребительских кооперативов. Это перерабатывающие, бытовые, торговые, обслуживающие кооперативы, снабженческие. Перерабатывающие относятся потребительские кооперативы, занимающиеся переработкой сельхозпродукции, производством мясных, рыбных, молочных, овощных, плодово-ягодных, хлебобулочных изделий. По поводу подготовки и проведения общего собрания на повестку дня общего собрания кооператива вносятся следующие основные вопросы. Это создание потребительского кооператива, прием члена кооператива, утверждение размеров паевого фонда, обязательного паевого взноса для членов и ассоциированных членов вступительного взноса. Барлыгы акча кереме безнең ярты елга авыл хуҗалыгы да хезмәт куйган хуҗалыклардан 1 миллиард 568 мең 358 сум тәшкил итте. 40 фермер авыл хуҗалыгы белән берлектә иңгә-иңне терәшеп берлектә эшләгән фермер хуҗалыклары алар безнең 40лап. Шул 40 фермер 114 миллион 769 мең акча керем кертте. Шушы 114 меңнең инде әйтеп китәргә кирәк 48 миллионнан артыгы 6 фермер акча кереме белән тәэмин итте. Һәм барлыгы 1 миллиард 683 миллион сум булып исәпләнеп, ярты елга исәпләнеп тора. 1 июльгә хуҗалыкларда булган буенча терлекчелек продукция сатуга кергән акча күременә күз салсак, ул безнең 11%, 81 миллион 711 меңгә артыграк узган елга караганда, һәм барлыгы 813 миллион 376 мең тәшкил итте. Монда да инде теге таблица белән чагыштырганда безнең яшелләр бар, шул ук акча кереме терлекчелек продукция белән ияреп килә, но монда ачыграк китәсе килгән иде. Кемнәр күпме акча алып бетерә соң? Безнең монда кызыллар бар. Терлекчелек продукциясеннән акча алып бетерә алмаганнар. Таң, тамыр эконом хуҗалыклары күпмедер акча югалттылар. 432 мең, 6 миллион 457 мең тамыр, эконом 4 миллион 156 мең. Алар үзләрен таблицада күрәрләр. Һәм инде яшелләр безнең уртача район күрсәткеченнән югарыраклар. Шиял хуҗалыгы, Чишмә хуҗалыгы, Башак хуҗалыгы, Нигез хуҗалыгы, агрофирма Чишмә хуҗалыгы, Нур хуҗалыгы, агрофирма Актаныш, Алга, Нурбаян хуҗалыклары уртача район күрсәткеченнән дә акча керемен күбрәк кертә алдылар. 1 июльгә отчет нигезендә район буенча барысы 35 533 баш мөгезле эре терлек, 849 башка артык, 2%. Сыер баш саны үзгәрешсез, 10 258. Ат 911, 28 башка ким, сарык 3114, 783 башка артык. Ел башыннан алынган бозау саны 7179 баш, 99%, 47-гә ким. Ай эчендә 1201 баш, 92 башка артык, 8%. Нигез 9%, агрофирма Актаныш 5%, Башак Әнәк 4%, Чишмә Эконом 2%, Нур Ташкын Саф Алга 1%. Саклап калучылар агрофирма Чишмә, Тамыр, Нурбаян, Наратлы. Киметүчеләр Таң Чиялек. Ел башыннан 5541 баш сыер каплатылды, 285 башка ким булып тора. Шулай ук зур минуслар Әнәк агрофирмасы, Таң, Ташкын, Алга хуҗалыкларында. Ай эчендә 1038 баш сыер каплатылды, 4 башка минус булса да, минуслы хуҗалыклар безнең экранда күренеп тора. Тана каплату 2136 баш, 188 башка минус ел башыннан. Безнең инде минуслы хуҗалыклардан Актаныш, Нур, Алга, агрофирма Чишмә, Саф хуҗалыклары, Нигез хуҗалыклары булып тора. Ай эчендә 301 баш, минус 88 баш. Хорошо сработали за июнь месяц такие хозяйства, как КФХ Хабибуллин, не допустили падежа, ООО Челяк не допустил падежа, ООО ферм, а фермеры ООО Чишмя, агрофирма Чишмя. Кто сработал плохо? ООО Башак допустил 12 голов падежа, ООО Тамыр 2 головы. Или синдә проблем юктыр бит? Или былтырдан ни калганмы бит? Ау? Былтырдан ни хак Юк, калган? юк, андый андый Если Тогда процент, да, если в процентном отношении, ООО Башак допустил 18,5% падежа больше. Поэтому у нас как бы средний по району получилось 4,7% падежа к приплоду. Югары культуралы терлекчелектә дә икән булырга тиеш түгел. Вот шул, мин шуны. Хотя бы 10%-ка калдыра кирәк безгә. 10% пока. Первостепенный задача, аннан 5%. Аннан бөтенләй бетерү турында. Менә һәрбер хуҗалык буенча отдельно давай как ни бөтен службалар белән и рекомендация, и ярдәм итәргә кирәк, менә шуны эшләргә кирәк. 2019 елның июнь аена карата 434 башка артып, 126 процентны тәшкил итте. Сыер баш санын карап үтсәк, июнь аена баш саны 713 баш булып, алдагы елның шушы ае белән чагыштырсак, 176 башка артык булып тора. Ел башыннан ат 254 баш, 2019 ел белән чагыштырсак, дүрт башка ким, сарык һәм кәҗә 3164 баш, 2019 елның шушы чоры белән чагыштырсак, 772 башка артык, кош 66115 баш булып исәпләнә. Фермерлар буенча буенча сөт җитештерү барлыгы 22259 центнер, 2019 елга карата 154 процент, бер сыерга көнлек сөт 17,6 килограмм, көнлек җитештерелгән сөт 12 тонна. Фермерлар буенча сөт сату барлыгы 20057 центнер булып тора, 2019 елның июнь ае белән чагыштырып карасак, 6824 центнерга артык, бер сыерга уртача савым 2813 килограмм. Шуны безнең кош буенча Казаннан әйләнеп кайткан субсидияләр ята. Мин инде бер атна буе әйттем бу әйберне, бер атна килүче бер өч кенә авыл башлыгы булды. Моны тиз арада илтеп тапшырырга кирәк, Илдус Рифатович бу атнада баруны күздә тота. Шуңа яңаларын да алып килеп тапшырсак иде, сузмасак иде. Ошибкаларын төзәтәсе бар. Мөгезле эре терлек саны 12 003 не тәшкил итеп, 41 гә арткан булып тора. Шул исәптән сыер саны 4676, бу 31 гә арткан булып тора. Сарыклар безнең кимүдә, бу 93 процентка тискәре динамика бирә. Атлар 56 га арткан, бу даими артуда һәм 557 не тәшкил итә. Мөгезле эре терлек санын җирлекләр кисемендә караганда, безнең иң күп арттыручы җирлек булып Кәскәй тора. Бу 84 кә арттырган булып тора. Шулай ук безнең Актаныш башка айлардан аермалы буларак күп кенә санда арттырды. Киров, Аеш, Әтәс, Актанышбаш һәм Такталачык җирлекләре безнең уннан күбрәккә арттырган булып тора. Ә инде киметкән җирлекләрне шулай ук таблицада күрәсез. Безнең бик күп кимегән Чуракай, Ямалы, Иске Кормаш, Чалманарат, Күҗәкә, Сәфәр һәм Богады җирлекләре. Бер айлыкта караганда безнең, бер айлыкта караганда Ямалы җирлегендә безнең арткан булып тора 12% процентка, Актанышбаш, Яхшый, Байсар җирлекләре, Чалманарат, Чуракай һәм Киров җирлекләре безнең уннан күбрәккә арттырган булып тора. Җирлеге, Аеш, Актаныш, Түке, Әтәс җирлекләре безнең лидерлыкта бара. Һәм инде соңгы урыннарда безнең Иске Кормаш, Чалманарат, Чуракай, Аккүз, Уразай җирлекләре. Кызылда. Кызылда, иә. Ярар. Так, атны кемгә бирәсең? Атны Актанышбашка бирәбез. Кызыл булгач, чәчәк тә бирергә кирәк дигән. Ай эчендә хуҗалыклар арасында барган ярышта бер шартлы терлеккә узган ел белән чагыштырганда иң күп акча кереме кертеп, мөгезле эре терлек башы санын узган елга карата киметми, бер сыерга сөт сатуны арттырып, бер баш мөгезле эре терлеккә узган ел белән чагыштырганда күп ит күп ит җитештереп, ярыш шартларына туры китереп урыннар бирергә, муниципаль район башлыгы фондыннан акчалата бүләкләргә. Беренче урын Башак хуҗалыгына бирергә, муниципаль район башлыгы фондыннан 30 мең сум күләмендә премия белән бүләкләргә. Стоп. Все, давай. Икенче урынны Нигез хуҗалыгына бирергә, муниципаль район башлыгы фондыннан 25 мең сум күләмендә премия белән бүләкләргә. Давай, давай. Котлыйбыз. Син ай саен аласың болай. Киләм инде син акча аласың. Все. Так. Өченче урынны агрофирма Чишмә хуҗалыгына бирергә, муниципаль район башлыгы фондыннан 20 мең сум күләмендә премия белән бүләкләргә. Котлыйбыз. Давай.